Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба кайбер темалар турында. Авыл хуҗалыгы предприятиеләре җитәкчеләре белән очрашты һәм эшләрнең ничек баруын карады. Тукай районына эш визиты белән Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Марат Җәббаров килде. Пычрак кыш чоллыларга тынгылык бирми, моның сәбәбе нидә? Чоллыда солдатларга хатлар язуны дәвам итәләр. Чираттагы акция ничек үтте? Бүген Тукай районына эш визиты белән Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Марат Җәббаров килде. Иске Ерыклы авылында ул авыл хуҗалыгы предприятиеләре җитәкчеләре белән очрашты һәм эшләрнең ничек баруын карады. Аннан соң Яңа поселогында район советы утырышы узды. Анда эшмәкәрләрне борчыган мәсьәләләр күтәрелде. Тулырак Айзилә Шаймөхәмәтова материалында. Барысы да чиста биттән үк, ди фермер Минталип Миңнеханов. Үзенең крестьян фермер хуҗалыгын ул нулдән башлап оештыра. Кайчандыр трактор биеклегендә чүп үләннәре үскән җир хәзер Татарстанда иң эре фермер хуҗалыкларының берсе булып тора. Фермер сүзләренчә, ул елдан-ел камилләшә бара. Яңа технологиялар барлыкка килә. Кишерне инде обязательно в основном күбрәк жуып, аны киптереп, аны фасайтып бирәбез менә шул тәртиптә. Менә монда җегетләр инспекционный столда карап торалар. Әзгенә механический повреждение булса да, аны, значит, эконом вариантка, не стандартка алып куела. Минталип Миңнеханов билгеләп үткәнчә, хәзерге вакытта аларның хуҗалыкларына бары тик яшелчә саклау урыннары җитми. Бик серьезная ситуация, значит, бу не белән бәрәңге кишер шигендер яшелчә белән. Бу безнең, значит, Шалу шәһәрен, безнең хозяйство уннан бер өлешеңне обеспечить. Бу направлениедә эш алып баручыларны поощрять и, значит, программаларга кертергә желательно. Тукай районы советы утырышында ул бу күп кенә фермерлар өчен зур проблеманы күтәрде. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары билгеләп үткәнчә, финанслауның ике чыганагын, федераль һәм региональ чыганакларын исәпкә алып, төзелеш һәм җиһазлар бәясенең яртысын каплау планлаштырыла. С текущего года мы, я об этом уже говорил, официально мы об этом объявим, планируется возмещение строительства хранилищ с учетом оборудования, технологий 50% стоимости хранилища. Марат Җәббаров утырышта күтәрелгән барлык мәсьәләләрдә карауга кабул ителәчәк дип вәгъдә итте. Айзилә Шаймөхәмәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Пычрак кыш чолларга тынгылык бирми, алар юлларда һәм тротуарларда бозлаулыкка каршы чараларның күп сибелүенә дәгъва белдерә. Юл хәрәкәте куркынычсызлыгы комиссия вакытында да бу теманы читләтеп үтмәделәр. Оккар урынына каралган кар дип җәяүлеләр һәм машина йөртүчеләр зарлануын дәвам итә. Аларның сүзләренчә, реагентлар аяк киеменең табыннарын боза, автомобильләрнең коррозиясенә китерә, гомумән шактый уңайсызлыклар тудыра. Постоянная грязь, постоянные реагенты, что все равно это не в плюс для запасных частей, для ходовой части. Грязного снега действительно было много. Мне кажется, это вот как раз таки реагенты сыпят, поэтому так. А так, в принципе, ну а что поделать, если не сыпать ничего, то все будут падать. Мы дышим этим, это же экология портится. Во-первых, после куда-то снег вывозят, там, во-первых, загрязняет это все. Когда жижа, да что вот с солью или с чем-то, конечно, плохо для обуви. Она портится, подошвы и кожа. Бу темага юл хәрәкәте иминлеге комиссиясе вакытында да кагылдылар. Чоллының баш автоинспекторы билгеләп үткәнчә, реагентлардан файдалануга карата шикаятьләр күп булса да, кышын аварияләрнең артуы күзәтелмәгән, башка күрсәткечләр буенча да барсы да яхшыра. Наблюдается значительное снижение количества ДТП с участием несовершеннолетних. Уверен, что общими усилиями эту положительную динамику в этом году нам удастся сохранить и достичь целевого показателя национального проекта «Безопасные качественные дороги». Автомобиль юллары предприятиясе вакилләре билгеләп үткәнчә, алар 900 чакрымга якын юлга хезмәт күрсәтә. Кышын алар сыек реагент белән эшкәртелде, тротуарларга, тукталыш яннарына, борылышларга һәм киселешләргә 2000 тонна тоз катнашмасы кулланылган. Ләкин хәзер бозлаулыкка каршы чаралар кулланылмый. Хәзер нигездә кул хезмәте файдаланыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Соғыш ветераннары айрым игътибарда. Афганистан хәрби хезмәткәрләрендә катнашучыларның фатирында ремонт үткәрелә. Мондый ярдәм чарасын шәһәр советы депутаты Равил Миңнегалиев һәм Комсомол районы администрациясе вакилләре күрсәтә. Толырак алдагы материалда сөйләрбез.
Әфганстанда хәрби хәрәкәтләрдә катнашкан 58 яшьлек Рәфис Сәхиповка гади генә итеп абый дип дәшәләр. Ветеран ялгыз яши. Шуңа күрә шәһәр советы депутаты Равил Миннегалиев аңа ярдәм итәргә булган. Ул ир-атның фатирын яңарту өчен эшчеләр яллаган. Мондагы бөтен булган әйберне чыгарып аттык иң беренче чиратта, чөнки уже бик начар хәлдә иде. Мебель дә бик начар хәлдә иде. Отделка, сантехника, аларны бөтенсен дә чыгарып аттык, чүплеккә. Тозарттык квартираны и хәзерге көндә менә электричествоны бөтенләй алыштырдык. Моннан тыш фатирда җиһазлар да яңартылачак. Волонтерлар билгеләп үткәнчә, алар да яраксыз. Әлеге вакытка тәрәзәләр дә алыштырылган, тиздән диван да алып кайтачаклар. Рәфис Сәхипов ярдәм күрсәтүче бердән-бер генә кеше түгел. Комсомол районында Әфганстан, Чечня хәрби хәрәкәтләрендә катнашкан 1012 кеше бар. Шәһәр программасы нигезендә безнең 8 инвалид солдатка һәм сугыш кырында үлеп калган 8 солдатларының әниләренә финанс ярдәм күрсәтелә. Рәфис Сәхипов фатирында ремонт 2 атна эчендә төгәлләнер дип планлаштырыла. Ватанны саклаучылар көнендә ул өй туе билгеләп үтәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Шолда солдатларга хатлар язуны дәвам итәләр. Акцияда кешесеннән алып улысына кадәр катнашалар. Бүген чираттагы тапкыр аңа безнең төшерү төркеме дә кушылды. Безнең белмәгән, ләкин чын күңелдән сокланган кешеләргә җылы сүзләр яздык. Акция ничек үтте? Бу хакта тулырак алдагы материалда сөйләрбез. Беренче тапкыр төшерү төркеме иртән тулы составта булды. Барлык сюжет төшерүләр дә күчерелгән. Һәм моңа җитди сәбәп тә бар. Хәбәрчеләр һәм масса күләм мәгълүмат чаралары хезмәткәрләре солдатларга хатлар яза. Һәм моның һичшиксез кулдан язарга кирәк дип уйлыйбыз. Хатларның адресатларга барып җитүенә ышанабыз. Несколько месяцев назад мы уже принимали участие в подобной акции. Тогда нам пришел ответ от одного из военнослужащих. Он сказал, что будет хранить это письмо. Нас это как-то вдохновило, и мы решили вот всем коллективом снова принять участие в подобной акции. Һәр елда теләктәшлек һәм рәхмәт сүзләре. Шулай ук якынлашып килүче 23 февраль белән дә котлау. Журналист буларак күп кенә чараларны без күрсәтмичә генә калмыйбыз. Аларда үзебез дә катнашырга тырышабыз. Һәм менә бу чираттагы акциядә солдатка хат юлы акциясында катнашу минем өчен ул зур горурлык. Чөнки бирдә без үзебезнең җылылыгыбызны, мәхәббәтебезне юллыйбыз. Әлбәттә аларга ялкынлы кайнар сәламнәребезне юллап, яр чаллыда көтеп калачакбыз. Бүгенге солдатларга хат язу акциясында катнашуыма мин бик шатмын. Солдатларга без ныклы түземлек, сабырлык, аларның исән-сау әйләнеп кайтуларын телибез. Без алар белән бик горурланабыз һәм көтеп калабыз. Дүшәмбе 13 февральдә безнең төшерү төркеменнән барлык хатлар да мәктәпкә җибәреләчәк. Укучыларның хатлары белән бергә аларны сугышчыларыбызга җибәрәчәкләр. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Артем Колесов, Яңалыклар. Спорт ул күңелле шөгыль дип саныйлар. Шаян балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр мәктәпкәчә учреждениедә спорт олимпиадасы узды. Балалар бер көнгә генә профессиональ спортчыларның ролен сынап карады. Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Менә шулай итеп башланып китте 128-нче балалар бакчасы сабыйларының спорт иртәсе. Балалар өчен 2014 елгы Олимпия уеннары хөрмәтенә спорт олимпиадасы оештырылды. Балаларга ярдәм итәргә ата-аналар да килде. Айгөл Садыйкова кызы Ясминә белән берничә сынауны узды. Бүгенге мероприятиедә бер авыр эштә булмады, бер авыр әйбер булмады. Бик күңелле үтте, балаларга бик ошады, алар бик шат һәм рәхәтләнеп йөгереп уйнап йөрделәр. Мне понравилось хоккей играть там. А что нужно в хоккее делать? Играть. Меня Олимпия утен тотып игрырга ошады. Балалар олимпиадага бер ай әзерләнделәр. Ике олы әзерлек төркеме командаларга бүленде һәм һәр кем җиңү өчен көрәште. Мондый чара бакчада беренче тапкыр уздырыла һәм аны ел саен оештырырга планлаштыралар. Балачактан спортка мәхәббәт тәрбияләү мөһим ди Шаян балалар бакчасы җитәкчесе. Мы как-то стараемся что-то такое проводить, чего нету еще. Как-то мы вот к этому стремимся, чтобы что-то новенькое и чтобы детям было интересно. Потому что все время хочется, чтобы дети хотели в детский сад. А когда вот такие мероприятия проводятся какие-то интересные и новые, да, им интересно, и родителям интересно. Они все идут, смотрю, бегут все и в группах, и детей побольше становится, потому что вот спорт. Ярышлар ахырында һәр команда истәлекле грамоталар һәм җиңүче кубокларына ия булды. Айзилә Шәймөхәммәтова, Христина Балабанова, Ленар Султанов, Яңалыклар.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 13 по 18 февраля. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Требуются водители категории С. Зарплата от 60 тысяч рублей. 6-дневный рабочий график. Бесплатный завтрак и лаунч-бокс в дорогу. Иногородним сотрудникам предоставляется жилье. Телефон 8 919 626 30 70. Мы закрываемся и распродаем шубы от 20 тысяч рублей. С 6 по 12 февраля в ДК КамАЗ. Скидки до 50 тысяч рублей.